Салам, мин Рамиль. Хезер мин сезге казан метросы. Турында биш факт сөйлермен. Беренче факт. Казандагы метро ин куркынычсыз. Икенче факт. Казан метросында 11 станция бар. Üçüncü факт. Казан метросында 3 поезд бар. Поездлар Казан, Русич һәм Москва. Дүртенче факт. Бу метро 2005-те ачылды. Соңгы бишенче факт. Бу бик заманча метро. Чөнки поездлар йөртүчеләр белән түгел, ясалма интеллект түгел белән идарә ителә. Кызык иде. Әссәламу алейкум. Сау бул.